территории Республики Татарстан и на территории Нурлатского муниципального района вводится особый противопожарный режим. Районда әлеге ниеттен профилактик төркем оештырылган һәм аның әгъзалары янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлү-үтәлмәүне һәрдаим тикшереп торачак. В период действия особого Янгынга каршы махсус режим вакытында учак ягарга, коры үләннәрне, чүп-чарларны яндырырга һәм ачык һавада ризык әзерләргә ярамый. пища на открытом огне. Владимир һәм Елена Малыгиннар гаиләсе үз йорт территориясендә эмә ясый, бакчада эш җитәрлек, чәчү эшләре тотынганча тирә-якны җыештырасы бар, чүп-чарны махсус капчыкка тутыралар. Көзге кипкән яфракларны чыгарып ташламыйлар, ә җыеп киләсе ел өчен тирес урынына кулланалар. Ветки вот разные, все, тут камушки все подбираем. Чыбыкларны, вак ташларны айрым җыябыз, ә кипкән яфракларны айрым урынга. Еллар буена җыйган мөлкәтне янгын санаулы вакыт эчендә юк итәргә мөмкин. Мы складываем. Безнең айрым ясалган урыныбыз бар. Кипкән яфракларны шунда җыябыз һәм черетәбез. Тирес буларак кыяр утыртканда кулланабыз. Үткән ел Нурлат районында янгынга каршы махсус режим вакытында коры чыбыкларны яндыруның 8 очрагы теркәлгән һәм административ штрафлар бирелгән. Быел да аларның күләме шактый. Влечет наложение 2000-нән административных 4000 штрафов сумга на кадәр, граждан от 2 до җаваплы 4 затларга тысяч рублей, 15 на меңнән должностных 30 мең лицах сумга 15 до кадәр, 30 тысяч шәхси рублей, эшмәкәрләргә на индивидуальных 30 мең сумнан предпринимателей 40 мең от сумга 40 кадәр, тысяч рублей, юридик на затларга юридических лиц от 200 200 меңнән тысяч алып до 400 400 мең тысяч сумга кадәр. Штрафлар суммасы күләмле һәм мондый күңелсезлекләр килеп чыкмасын өчен гражданнардан янгын куркынычсызлыгы таләпләрдән төгәл үтәү сорала.